Космос яшьләр үзәгендә чакырылучы көне, ул Россия Федерациясе һәм Татарстан гимнары белән башлана. Мәктәпләрнең югары сыйныф укучылары, армия сафларына китергә җыенучы егетләр, гадәттә мондый очрашуларда өлкәннәрдән үгет-нәсихәт алалар. Район башлыгы исеменнән быелгы очрашуда катнашучыларны башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Ирина Бертман сәламли. Призывникам я желаю хорошей службы, а то призывной молодежь, которая большинство в этом зале, крепите здоровье, хорошо учитесь, чтобы стать настоящими призывниками, гордостью района. Очрашуда инде 4-нче ел контракт буенча һава десант гаскерләрендә хезмәт итүче Валентин Бондарчук та катнаша. Ул Ульян шәһәреннән чираттагы ялга кайткан. Хезмәт шартларыннан һәм түләүдән канәгать, бүгенге эшсезлек чорында армиядә контракт буенча хезмәт итүне отышлы гамәл дип саный. У меня все братья служат по контракту, да и социальные гарантии сейчас более лучше, чем, допустим, на гражданке работать. Да, обеспечение жильем, соответственно. Долг родине отдать, да и не случись чего, умение постоять за свою родину, за свою страну, за своих близких, родных. Солдатның сүзләрен хәрби комиссар Айрат Әгълемҗанов та куәтлый. Дәүләт җитәкчелеге тарафыннан кораллы кешеләргә карата игътибар көчәя бара. Армиягә чакырганда сәламәтлекләрендә тайпылышлар булмаган югары белемгә ия егетләргә өстенлек бирелә. Престиж военной службы с каждым днем только растет. Этому очень большой свой труд вкладывают, конечно, и в нашем районе наши здесь сидящие преподаватели ОВС. Чыгыш ясаучыларның барысы да армиядә хезмәт итүнең өстенлекләре һәм абруе турында сөйләделәр. Чакырылучылар хөрмәтенә концерт программасы әзерләнгән иде. Язгы чакырылыш 1 апрельдән башланып китте, 15 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Комиссия 300-гә якын егет арасыннан иң лаеклы һәм яраклы 100-гә якынын сайлап алырга тиеш.